Көз айлары йығышлы аурулар таралышыры. Ковид-та қобат күшейіп бара. Әлеге аурулардан ничек сакланырга, кайчан прививка ясатырга һәм ауру билгеләре булса, беренче чиратта нишләргә, кемгә мөрәҗәгать итәргә? Татарстан радиосының иртәнге туры эфиры шушы көн үзәк актуаль темаларга багышланды. Идел буе федераль округының баш фтизиатры профессор Рауль Вәлиев барысы турында да тәфсилләп сөйләде. Радио тыңлаучыларының йығышлы ауруларга бәйле сорауларына да җавап бирде. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Рауль Шамилович. Исәнмесез? Көзен кайсы йығышлы аурулар арта? Ел сайын көз көне инфекциялар саны артып бара. Инде ул респиратор инфекциялары деп әйтәбез. Хава белән тарала торган инфекциялар кызганычка каршы без әйтергә тиеш. Ковид авыруы да бүгенге көндә артып бара. Россия күләмендә дә, Татарстан күләмендә дә артып бара саны. Һәм инде менә без әйтәбез, җәй көне балалар инде мәктәпкә йөрми, балалар бакчасына йөрми. Шуның өчен инфекциялар кимерәгие. Бүгенге көндә алар бит хәзер инде мәктәпкә кайттылар, балалар бакчасыларына кайттылар. Алар арасында таралган шир, аны юып кайттылар һәм ул вакытта инде өлкәннәр арасында да бу шир таралып бара. Шуның өчен без моның сәбәбен беләбез. Без ел сайын шулай булганлыгын беләбез. Шуның өчен әйтәбез инде гриппка каршы да һәм ковидка каршы да вакцинация узарга һәм бүтән чараларда күрелергә тиеш. Ковидның яңа штаммы билгеләре нинди? Бүтән инфекциягә караганда ковид бүтән система рәвешендә бүтән организмга зыян күрсәтә һәм инде аның нәтиҗәләрен без күргән идек. Күп кеше генә вафат булды кызганычка каршы. Ләкин бу очракта без әйтергә тиеш, хәзер ковид үзгәрде, күп вакытта ковид хәзер җиңел формада узарга мөмкин, ләкин аңа карап аның зыянлыгы, аның йогышлыгы кимеде дип әйтеп булмый. Без әйтергә тиеш, бүгенге ковидның формалары омикрон һәм дельта вариантлары, аларның йогышлыгы артты. Иң беренче булган гади вариантларына караганда, шуның өчен инде бүтән эпидемиягә караганда гигиена чаралары яңадан күтәрелергә тиеш һәм алар бүтәнсе белән кулланырга тиеш кеше. Ковид белән гриппка каршы прививканы бер юлы ясатырга ярыймы? Бүгенге көндә инде сәламәтлек саклау министрлыгы әйтте, икесен дә бергә ясарга мөмкинлеген күрсәтте. Ләкин инде бу очракта әйтергә тиеш мин. Әгәр дә менә хәзер узарга кирәк тиз генә вакцинацияны ковидка каршы һәм инде я бергә грипп белән узарга кирәк. Инде әгәр дә куркасыз икән, я инде сезгә табиблар аны тәкъдим итми икән, ул вакытта бер айдан гриппка да каршы узарга кирәк. Бу вакцинацияларны сузмаска кирәк, тизрәк ясарга кирәк, иммунитет булыр өчен кимендә бер ай узарга тиеш. Гомумән иммун системасын ныгыту өчен нинди диета тәкъдим итәсез? Бүгенге көндә әле безнең көз көне яшелчәләр бик күп, шуның өчен җиләк-җимешләр белән, яшелчәләр белән кулланырга кирәк. Анда витамин С күп. Бүгенге көндә киләчәктә инде әгәр дә шул кышка якынрак була башлый икән, без әйтәбез, менә тозлаган кебестә дә С витамины күп һәм Д витамины белән дә кулланырга кирәк көз вакытында һәм кыш вакытында безнең кояшлы көннәр кимерәк булаларын саны. Шуның өчен әгәр дә профилактик дозаларını витамин D белән кулланасыз икән, ул вакытта файдасы булачак. Ковид яки башка йогышлы аурулар билгеләре булса, беренче чиратта нишләргә кирәк? Инде әгәр дә ул җиңел формада авыру икән, ул вакытта без әйтәбез инде күбрәк инде эчемлекләр белән кулланырга кирәк, соклар белән кулланырга кирәк, температураларын төшерү өчен һәм токсиннарны юып чыгарыр өчен. Бердән әгәр дә инде температурасы берничә көн төшми икән, ул инде температура 38-дән арта икән, ул вакытта парацетамол белән кулланырга кирәк температураларын төшерергә. Бу очракта кайсы вакытта әйтәләр инде менә без алкоголь эчемлекләр белән Монда мин әйтергә тиеш, әгәр дә парацетамол һәм алкоголь эчемлекләре белән кулланасыз икән, ул вакытта бавырга бик зур зыян булырга мөмкин. Шуның өчен алкоголь эчемлекләре белән кулланмаска, ул иммунитетка үзенең зыяны күрсәтергә мөмкин. Инде берничә көн температура төшми икән, ул вакытта
инде табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк, алар ярдәм күрсәтер өчен. Ковидның башка чирләргә йогынтысы бармы? Бу очракта без әйтергә тиеш кызганча каршы ковид системалы авыру дип әйтеп була. Шуның өчен инде кан басымы булган авырулар, шикәр авыруы булган авыру кешеләргә диабет дип әйтәбез инде, һәм онкология белән авырткан кешеләр, инде туберкулез белән, бу төрле авырулар белән авырган кешеләрнең ковид зыян китерергә мөмкин. Шуның өчен яңадан кабатлап әйтәм, вакцинация кулланырга кирәк. Һәм төрле гигиена белән мин инде әйткән чаралар белән кулланырга кирәк. Ковидтан яңа вакцинаны сез ничек бәялисез? Бүгенге көндә безнең дәүләт күләмендә борынга атамызда торган инде менә назальный вакцина дип әйтәбез. Безнең республикабызда ул бар. Бүгенге көндә шуны белән кулланырга мөмкин. Һәм инде бүтән элек булган вакциналар белән дә кулланырга мөмкин. Шуның өчен бүгенге көндә бүтән мөмкинлек бар. Әгәр дә сез табибларга мөрәҗәгать итәсез икән, вакытта бүтәнсе булачак. Рауль Шамилович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Безнең белән элемтәдә Идел буе федераль округының баш фтизиатры профессор Рауль Вәлиев иде.